Күрәзәчеләр һәм эш күрүчеләр Татарстанның кайсы районында аеруча күп яши? Зәйдә, кайсы авылларында? Бу сорауга җавап та бар. Саулармысыз? Бу Әйтче каналы. Минем исемем Ленар, мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Сез райондаш сәхифәсен карыйсыз. Зәй районы турында 5 кызык факт. Тәмле тамаклар беренче булып Зәй крекеры дияшәк. 1974 елдан эшли торган производство. Минем балачакта шул корып печеньены кетер-кетер ашап үтте. Тура бара крекерны төрле ишлекләр, ягъни начинкалар белән чыгара башладылар. Кетер-кетер ашарга Зәйнең крекеры кирәк. Зәйнең горурлыгы аның тырпаеп торучы дүрт турбасы. ГРЭС, ягъни электр станциясы. Аны 1956 елда төзи башлыйлар, ләкин 20 елдан соң гына эшләтеп җибәрәләр. ГРЭС өчен буа буып куялар. Су саклагычның бер өлеше хәтта кыш көне дә туңмый. Шуңа да балыкчылар бу тирәгә хаҗга йөргәндә ел әйләнәсе балык тотарга килә. Зәй бал белән дан тота. Бөтен ил башкорт балы иң яхшысы дип уйлый, ләкин Зәй балының да популярлыгы арта бара. Татар балын начар беләләр, ләкин Зәй балы сүзен ишетүгә кешенең йөзендә елмаю барлыкка килә, кәефе күтәрелә. Әлеге видеоны дустыгызга җибәрегез. Әйтегез аңа, Зәй балы. Халык монда сынамашларга, хурафатларга, ягъни суеверияларга ышанып яши. Бен 5 авылында сыер көтүдән туп-туры өйгә үзе кайтсын өчен, аны көтүгә бау белән бәйләп илтәләр икән. Шул әйтсәң, сыер качмый имеш. Балачагы белән дә эшлим икән бу еллар. Күрәзәчеләр һәм эш күрүчеләр иң күп яши торган райондыр ул Зәй. Сәвәләй, Туңылхуҗа, ягъни Тангузина авылларында аракы ичү, тәмәке тартудан биздерә ала торган апалар барлыгы турында Әйтченең ут дусты Нурания Зилаева сөйләде. Тартуын да, ичүен дә ташлаган кешеләр бар ди. Сәвәләй белән Туңылхуҗадагы бу апалар исән микән, юкмы? Белүче булса комментарида язгыз әле. Сәвәләй бит әле Татарстанның халык артисты, җырчы Виталий Агаповның туган авылы. Әллә соң Виталий абый тамашачыны берәр нәмәкәй белән сихрләп үзенә шулай каратты микән? Где Олег? Где мой брат? Позовите Олега. Зәй турында тагын кем нәрсә белә? Языгыз әле. Сезнең комментарийларга нигезләнеп, бәлки тагын бер рилс халык фикеренә нигезләнгән 5 факт төшерербез. Инде дә сау булып торыгыз.